Питрәштә хәтер шәмә акциясе 1 минут тынлыктан башланып китте. Шара 21 июнь көнне кич белән хәтер паркында үтте. 21 июня с молодежными организациями, это Молодая гвардия Единая Россия, Форпост, с сотрудниками РОВД мы проводим акцию «Свеча памяти». Акциядә катнашучылар шәмнәрне йылдыз һәм сугыш башланган ел формасында тизеделәр. Это память о жертвах, о тех, кто не вернулся, о тех, кто стал частью Великой Победы. 1941 елның 22 июне илебез тарихында иң дәһшәтле дата булып тора. Бүген бу көнне хәтер һәм кайгы көне буларак билгеләп үтәләр. Сугыштан кайтмаган питрәшләрне митингта да искә алдылар. Анда тыл хезмәтчәннәре, сугыш балалары, хәрби комиссариат һәм район администрация вәкилләре катнашты. Мәктәп һәм балалар бакчасыннан да килгәннәр иде. Шара һәйкәлгә чәчәкләр кую белән тәмамланды. Шул ук көне Салкын Чишмә авылында яңа һәйкәл дә ачтылар. Тулырак бу вакыйга турында киләсе атна программасында сөйләрбез.